вообще невозможно. Atlanın 6 günündə Konstantinovka bistəsinin 47-ci məktəbində oxuşular mənə şulay qar yırıb, həm sələmətliklərin qorxunuş astına qoyub avtomobil yolu şitindən yürüyə məcbur. Әлеге videonu sosial şiltərgə bir balanın ənisi ornaşdırğan 2 smenadan soң oxuşular illərinə şulay qayıtdı. Sosial şiltərlərdə taralğan video naq şuшы uramda düşürlədə indi özünüz görgənigizcə qar күпмедер дәрәҗәдә чистартылган, әмма биредә юллар бик тар. Совет урамы монда бер кайчан да юк тротуар. Монда мәктәпкә баручылар балалар да, олуг кешеләр дә берничә табары булмый, машиналар йөриләр, кешегә урын йөрергә юк. Виктория Канифатованың улы 2-нче сыйныфта 2-нче сменада белем ала. Дәресләре кичке 5-нче яртыда гына тәмамлана. Ата-аналар чиратлашып бер-берсенең балаларын өйләренә кадәр озатып куя. Раньше такого движения не было машин. Элегрәк сәгатенә 1-2 машина үтеп китсә, хәзер алар санап бетергесез. Бистәбез елдан-ел зурая бара. Тротуарның булмавы бик зур борчу уята. Аны төзүләрен сорап инде бармаган җиребез калмады. Сәрия Жәләева 20-нче елын Константиновка бистәсендә яши. Кирәк җиренә җәяү йөри, юлда куркыныч ди ул. Картайдым, больницаларга часто йөрергә улым. Йөрергә бик авыр, тротуарыбыз юк. Кар күп, кыш көне юллар бик чистартылмый, машиналар бик уза. Шу машиналар узган сайын тауга менеп, карга менеп басам, җыгыламы дип торам. Тротуар булдыруны сорап Константиновка халкы Казанның Совет районы хакимиятенә 2019 елдан башлап мөрәҗәгать итә. Имзалар да җыялар, ләкин акча юк дип бу эшне гел киләсе елга калдыра килгәннәр. Особенно кышның көнендә, җайның көнендә менә шулай кыйналабыз. Аптекага барасы бар, больницага барасы бар, гел-гел яяу була. Вот, кыен менә йөрергә, потому что менә юллар кысырык. Без яяу йөрибез, кырыйга керәбез. Һәрбер безнең шул бер сорау борчуенда. Караңгыда тоже куркыта. Бүген без дә Казанның Совет районы хакимияте вәкилләреннән Константиновка бистәсендә кайчан тротуар булыр дип сорадык. Телефон аша җавап бирделәр. Согласно инвентаризационным данным, Совет районында тротуар кирәк булган 202 чакрымлык юл бар. Тротуарлар төзү мәсьәләсе киләсе елларда төрле республика программалары нигезендә каралачак. Яисә максатчан финанслар бүленеп бирелсә. Быелгы кышның мул кары да Константиновка бистәсендә яшәүче җәяүләр проблемасын катлауландыра. Бүген иртәнге сәгать 6-да юлларны чистартырга 3 трактор чыккан. Аларны без дә очраттык. Тик кар көртләре чистарта алсалар да тротуар булмау мәсьәләсе кала бирә. Руслан Судинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.